Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Очрашу урыны Казан тапшыруында тагын бер кунагыбыз. Ул Оренбург өлкәсеннән килгән татар дин әһелләре форумында катнашучы делегатыбыз Фәнил хәзрәт Жуманов. Фәнил хәзрәт, үзегез белән таныштырып китегез әле. Оренбург өлкәсендә сез кайсы мәчеттә, кайсы авылда, кайсы төбәктә? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мин инде әлхәмдүлилләһ шөкер, Аллаһның рәхмәте белән мин бу Руслан шәһәрендә, анда Җәми мәчеттә хезмәт итәм, имам булып. Һәм дә шушы муфтият белән дә кунакка килдек Казанга. Бик шатбыз, әлхәмдүлилләһ шөкер. Аллаһның рәхмәте белән, бәрәкәте белән менә шулай. Мәчеттә ничә еллап инде сез? 20 ел хезмәт. Менә шушы 20 ел эчендә мәчеткә йөрүчеләр гомумән тәрбия ягыннан да, гыйлем ягыннан да, әхлак ягыннан да үзгәрдеме? Һәм ничек үзгәрде? Уңай яккамы, тискәре яккамы? Аллаһка шөкер, актык вакытта без күрәбез, халык килә, халык үзгәрә, әлхәмдүлилләһ шөкер. Дини рухы кишәя, әлхәмдүлилләһ шөкер. Без шатбыз, әлхәмдүлилләһ шөкер. Безгә яшьләр дә киләләр, балалар да киләләр. Һәм дә шушы тынычлык, менә бүгенге вакытта ул шуларга бик зур тәэсир итә. Безнең бердәмлегебез, безнең менә монда җыелышыбыз, әлхәмдүлилләһ шөкер, менә шул бик без шатланабыз, әлхәмдүлилләһ шөкер. Үзгәрешләр бар әлбәттә. Менә әйтегез әле, ул бит инде гомумән мәчетләр балаларга да, өлкәннәргә дә тәрбия бирү, тәрбия алымнарын өйрәтү урыны булып тора. Менә сез үзегезнең мәчетегездә балалар белән нәрсәләр эшлисез? Балалар белән тырышабыз, менә аларга бераз тәрбия бирергә, үзләренең дәрәҗәләрендә кичкенә дәресләр бирәбез, кичкенә җыелышлар ясыйбыз, бәйрәмнәр вакытта бүләкләр бирәбез, чәй эчерәбез, шулай әкрен-әкрен аларның шулай күңелләрен мәчеткә җәлеп итәбез. Менә шундый эшләр әкрен барабыз да. Инде тырышабыз, бала итү бала, аның беренче хисләрен без карап, ригая итеп, инде шунарга карата без әкрен-әкрен аларны итәбез. Шулай инде әкрен генә. Фәнил хәзрәт, тагын менә бер соравым, хәзерге вакытта бит инде менә без гомумән үзебез Татарстанда һәр мәчеттә гыйлемле һәм үзебезнең дөрес ислам динен гыйлемен алган имамнар булырга тиеш, хәзрәтләр эшләргә тиеш дип әйтәбез. Оренбург өлкәсендә ничегрәк менә хәзрәтләрне кайларда укытасыз, гомумән аларны гыйлемне кайдан ала? Безнең шушы гыйлем дәрәҗәсе бара, иң беренче Хусейни мәдрәсәсеннән, аннан соң инде кем аны бетерә икән, Уфаның шушы югары дәрәҗәдә булган университетка баралар инде. Менә шулай, конечно, безнең имамнарыбыздан бөтен нәрсә аларга карап, халык та кирә мәчеткә, шуның өчен гыйлем ул беренче урында инде. Шушы вакытта. Уңышлар теләп калабыз сезгә, Фәнил хәзрәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез очрашу урыны Казан тапшыруын карадыгыз. Бүгенге тапшыруыбызда Оренбург өлкәсеннән килгән кунагыбыз Фәнил хәзрәт Жуманов иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһидинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.